Әссәламү алейкум. Бу мәчетме? Валейкум сәлам. Әйе, мәчет. Миңа хәзрәт кирәк иде. Әйе, апа, тыңлыйм сезне. Балам, минем яшем дә бар инде, бөтенесен бетереп, белеп тә бетерә алмыйм. Берничә соравым бар иде сезгә. Әйе, апа, бирегез сорауларны, бирегез. Быел ураза тота алмыйм шул. Авыртып та торам, операциядән соң кәефем дә юк. Э, апа. Миңа нишләргә соң, хәзрәт? Әгәр дә инде сез, мәсәлән, ураза тота алмыйсыз икән, авыру сәбәпле, фидия садакасын түли аласыз. Аның күләме 200 сум, диния нәзарәт тарафыннан билгеләнде. Балам, быел мәчеттә таравих намазлары укыламы соң? Апа, билгеле бит инде, менә бу чир таралу сәбәпле, мәчеттә намазлар укылмый, өйдә генә укыйбыз намазларны. Ярар, ярар, хәзрәт, аңладым. Җитәкчеләрнең сүзләрен тыңларга кирәк инде. Ансы бар, ансы бар. Чөнки чын дип әйтәләр. Уза торган булсын авырулар. Амин, апа, шулай булсын. Балам, менә бу фидия дигәннәрен кая бирәсе була? Мәчеткә китерергәме соң? Менә, апа, безнең Ярдәм мәчетендә мохтаҗларны ашату, зәгыйфьләрне, күрмәүчеләрне һәм ураза тотучыларны бүгенге көндә инде безнең тормыш юлы акция әлбәттә инде бара һәм инде аны анда катнашып була, шушы фидия, фитра, зәкят садакаларын җибәреп була. Хәзер мин сезгә номерны әйтәм. Шушы номер аша акчаны күчереп була. Әйдәгез, мин сезгә номерны әйтәм, сез инде язып куегыз. Язам, язам. Әйтегез номерны. 8 960 048 07 78. Апа, кабатлыйм. Кабатлагыз әле. 8 960 048 48 07 78. 78. Шушы телефон номерын акчасыз инде күчерә аласыз. Анда инде чыга исем Исмәгыйлев Илһам Фәтхирахман улы. Чын мохтаҗларга китәме? Әлбәттә инде мохтаҗларга китә. Сез инде үзегез күрә аласыз, ярдәм сайтына кереп һәм шушы мохтаҗларның рәхмәт сүзләрен ишетеп, әлбәттә инде рухи ризык һәм инде Аллаһ Тәгаләдән ризалык ала аласыз. Эй, балам, бик изге эшләр белән шөгыльләнәсез шул. Аллаһ Тәгалә разый булсын шушындый зур эшләрегездән. Менә бу минем балам кайткач кич белән шушы үзебезнең ниятләгән садакаларыбызны шушы карталарга акча җибәрербез, иншалла, Аллага бирсә биргән булса. Амин, кабул булсын, риза булсын. Сау булыгыз, уңышлар сезгә, авырмагыз. Әссәламү алейкум. Әссәләмү алейкум, кызым. Ни хәлләрегез бар? Вәгаләйкүм әссәлам, әнием. Яхшы, Аллага шөкер, әйбәт. Үзегез ничек? Уразалар барамы, кызым? Әйе, әкренләп бара. Кара әле, менә Рамазанның соңгы көненә кердек бит, әйме? Фитр садакаларын бирергә онытмадыгызмы? Әлбәттә, онытмадык. Телефон аша җибәрдек инде, әнием. Ярар, ярар, яхшы булган. Кая җибәрдегез соң? Һәр ел саен кебек үк сукырларга, мәчеткә имән ярдәм мәчетенә җибәрәләр, нәкъ шунда ук җибәрдек быел тагын. Ой, рәхмәт, кызым, менә бит, булдыргансыз, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, кабул итсен. Амин, кабул булсын, амин. Уңган килен вакытында фитыр садакаларны ярдәмгә бирә. Бирдеңме? Бирдеңме? Юк. Кайчан бирәсең инде? Да бирдем, бирдем. Кемгә бирдең инде? Ярдәмгә бирдем. Они же людям помогают. Эй, матурым. Шулай, шулай, дөрестән дә, дөрестән дә. Фидияне һәм фитыр садакаларны ярдәм мәчетенә бирергә кирәк. Алар бит көн саен мохтаҗларны ашаталар, улым. Рәхмәт, бәхетле бул. Күпме бирдең? Картым, балаларыбыз фитыр садакаларын тапшырганнар, мин тикшердем. Без кайчан барабыз? Ничә сум әле анда кеше башыннан? 100 суммы? Ә синең оятың бармы? Аллага шөкер, учлап пенсия алабыз. Яшәргә урыннарыбыз бар. Кулларыбыз, аякларыбыз сау, сәламәт. Неужели шушы елга без 200 сум бирергә тиешбез? Оятың юк икән чистый. 600 бирәбез. 600 кеше башыннан. Ярар, ярар, лыкылдама, без бит ярдәмгә бирәбез. Аларга меңнән исәпләсәң дә не жалко. Менә бит, Рамазаннар да үтеп китте, сизмичә дә калдык. Әйтмә дә. Тоткан уразаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабуллардан итсен. Аллаһ Тәгалә ризалыгы ничек булсын. Амин инде, амин. Ярый әле, вакытында бирдек фитр садакаларны ярдәм мәчетенә. Да инде. Ә сез бирдегезме?